Хәерле көннәр, хөрмәтле дуслар. Мин шушындый видео яздырырга уйладым әле. Чөнки яздырмыйча да булмый. Хәзер инде 3 ел буена мин монда нәрсә генә ишетмәдем, нәрсә генә күрмәдем, нинди генә манипуляциялар аша мин үтмәдем, әлдә үтәм. Шуның өчен шушы 2 сорау бирделәр бит инде миңа. 10 сорау дигән тапшыруда. Һәм шушының өзекләре интернет челтәрләренә керә башлады. Иң беренче сорау булды алимент буенча. Миннән сорадылар: Руслан, син алимент түлисеңме? Мин төгәл үз җавабымны кайтардым. Мин алиментны түләр өчен алиментка бирергә кирәк диде. Бернинде сорау булмады. Син, Руслан, балаларыңа булышасыңмы, булышмыйсыңмы дип. Шуның өчен андый тапшырулар караганда, хөрмәтлеләр, шушы сорауларны теге мәгънәсен аңлап, дөрес фильтровать итеп һәм дөрес төгәл үзегезнең фикерләрегезне киләчәктә язырсыз дип уйлыйм. Икенче сорауга килгәндә, бу сорау хыянат турында булды бит инде. Руслан, сиңа хыянат иткәннәр бармы? Мин әйттем, үз фикеремне төгәл дөрес әйттем. Булды дидем, булгандыр дидем. Булганын, хөрмәтлеләр, мин бары тик үзем генә беләм һәм булган гамәлләрне бары тик үзем генә кичердем. Мин өчен шушы видеоны яздырырга уйладым, чөнки монда балалар турында сүз китте бит инде. Кеше аклана башлады, интернет челтәрләренә кертеп, төрле видеолар, мин монда алып бардым, мин тигендә алып бардым, син балалар белән шөгыльләнмисең, син балаларга булышмыйсың, син туган көннәре белән кутламыйсың дигән видеолар кергән бит инде. Миңа моны күрсәттеләр, әлбәттә. Мин нәрсә дип әйтәсем килә? Ничек шул хәтлек алдарга була микән? Ничек шул хәтлек лицемер булырга була микән? Менә мин шушысына шаккатам. 10 ел торып, 2 бала табып, 1 тәлинкәдән ашап, 1 тәлинкәдән эчеп, авыр моментларны бергә кичереп, һәм ниндидер вакыт җиткәч, мине кнопкага басып, унитазга сливать итеп була микән? Менә мин шунысына әлдә аптырыйм, конечно. Менә минем әйтәсем килә, нишләп директорга чакырганнарын, кызыбыз ширләгәч, колагыннан кан киткәч, больницаларга алып барганын, әтиләре бөтенләй берне решать иткәннәрен, больницка яткырганнарын сөйләми. Чөнки ул кешегә ни выгодно алай сөйләргә. Берничек тә ни выгодно, хөрмәтлеләр. Шушы әзрәк шундый гамәлләр булгач, больниска килеп, палатага кереп, Инстаграмга төшереп, кеше ышандырып, менә мин баламны карыйм әле дип, тигесе монсы дип, шундай әйберләр керткән иде. Миңа бу мондай әйберләр йөрәккә 1000 пычак булып кадалды. Шуның өчен мин ул вакытта сүзсез калдым. Шуның өчен сез, хөрмәтлеләр, белмисез безнең тормышта нәрсәләр булганын, сез бары тик ышанасыз шушы интернет челтәрләренә. Интернет челтәрләренә теләсә нәрсә күрсәтеп була, теләсә нәрсә язып була. Шуның өчен мин сезгә әйтәлмим, сез фикерләрегезне язмагыз, фикерләрегезне әйтмәгез дип. Сез нәрсә күрәсез, шуны сөйлисез. Шуның өчен шулай. Монда эчтә нәрсә булганны мин аны бары тик үзем генә беләм. Балалар буенча да ничек мин манипуляциялар кичерәм, балаларның телефоннарын блокировать итеп, мин балаларга шалтырата алмыйм. Анда балаларны котламый ди туган көннәре белән. Ничек мин туган көнне телефоннан алып шалтыратам, я Ясминәгә, я Камилгә, балаларыма, я улыма, кызыма инде. Һәм мин аларга шалтырата алмыйм.
юри блокировкага коюп, ничек шулай болам екен, мен өзім аптырайм менә шушындай бирләргә. Анын арасын кишигә сөйләргә, Руслан миңа булышмый дип, Руслан балаларына карашмый дип. Ничек шулай сөйләргә була микән? Минем сүзем юк бу әйбергә. Һәм инде мин нинди генә теге комментарийлар күрмәдем, мужик башың белән шулай балаларның әнисен сөйләп утырасың дип. Сезгә сорау бирим әле. 3 ел буе балаларның әтисен бөтен халык алдында пычракка батырга ярый икәнсең. Менә сездән сорау бирим әле. Нәрсәләр генә ишетмәдем, нәрсәләр генә әйтеп бетермәде. Кыйнаган дип әйтеп бетерде, суккан дип әйтеп бетерде, ишеп, нитеп, нәрсәләр генә сөйләп бетермәде, әйтәм бит. Шуның өчен сез дөрес дип саныйсызмы шушы әйберне? Балаларның әтиләрен шулай бөтен халык алдында позор итәргә. Шуның өчен бу бер ишеккә дә сыймаслык әйбер дип саныйм. Кошан балаларның әтиләрен бөтен дөньяга теләсә нәрсә сөйләп, ишкән дип, кыйдаган дип, әлләнди видеолар чыгарып, әлләнди анда фотографиялар куеп, мин моны бернинди рамкага да сыймый дип саныйм. Мин инде кыскача гына сезгә сөйләп үттем, бөтен әйберне. Сөйләр сүзем бик күп. Шуның өчен моны сөйләп бетереп булмый. Монда сөйли башласаң чәчләрегез агарыр дип куркам. Шуның өчен исән сау булыгыз, таза булыгыз. Бер-берегезне саклап һәм аңлап яшәгез.